Быть мусульманином, альхамдулилля, милости Аллаха Всевышнего, очень важно это проявлять в жизни правильным образом, чтобы не попасть в заблуждение. Элхамдулиллахи Раббил Аламин. Агилем алу өсөн бөгөн Кафтау аръягына юлланаһы түгел. Ике дөнья бәхетенә ирештерүсе ислам динен бөгөн үҙебеҙҙең мәҙрәсәләрҙә, Рәсәй Ислам университетында өйрәнергә мөмкин. Күптән түгел ижади төркөмөбөҙ университеттың ситтән тороп уҡыу бүлегенең 5-нче курс студенттары менән аралашып ҡайтты. Аллаһ үҙ ҡолон айырыуса ҙурлап бүләкләгеһе килһә, ул уны динде аңлау ғилеме менән бүләкләй, дип әйткән Пәйғәмбәребеҙ ғәләйһиссәләтү вәссәләм. Был хәдистә асыҡтан-асыҡ күренә. Белемле әҙәм, ул Раббыһы тарафынан оло ниғмәт менән өләшелгән иң даланлы кеше. Аллаһ илсеһе саллаллаһу ғәләйһи вәссәләм ғилем алыуға ҙур әһәмиәт биреп, өммәтен, йәғни беҙҙе ошо изге бурысҡа әйҙәй. Ғилем алып кеше үзгәрә. Үзгәрергә кешегә ғилемсез булмай. Мен үзгәрәм дип, кеше ғилем алмаса, ғилем инде безнең светский ғилемнәр, ғилем бар, божественное знание безгә бик кирәк. Божественное знание, алар ахляк кирәк, анда нисек яшәргә, ниндәй харам, халал бар, бөтенсен айырып, без тырышырга тиешбез, чтобы бездән сәламәтлек булсын и рухыбыз нык булсын. Чөнки безнең Башкортостанда рухыбыз нык булган илектән, шуның өчен без дәвам итәргә тиешбез, киләсәктә еще яхшырак булсын. Амин. Укытучыларыбыз яхшы, Абдурауф хәзрәт менә әле сөйләгән, 1-нче курстан бирле безне укыта, төрле фәннән, төрле предметтан яхшы итеп аңлаталар, бик кызыклы, бик кирәк, бик файдалы белемнәр, Аллаһка шөкер. Кеше бит инде бишектән алып ләхеткә тиклем белем алырга тиеш. Белем ул фарыз, бик җиңел булмаса да тырышабыз. Туганнашып биттек, бер гаилә кебек, сагынып, күрешеп, сөйләшеп торабыз, аралашып торабыз. Сессиядан бер сессиядан икенче сессияга сагынып, шалтыратып, бер-беребезгә хәбәр биришеп, ярдәм итешеп, шулай итеп бергә бер гаилә кебек яшибез. Апалы сеңлеләр кебек, монда 20 яшьлек кызлар да бар, 70 яшьлек әбиләр дә бар. Безнең белән 4-нче класска тиклем Магнит шәһәреннән килгән Фәния апа бар иде. 80 яшькә тиклем, 4-нче курска тиклем укыды. Әлхәмдүлилләһ, бик укымышлы апа. Из действующих совершает какое-либо действие, то обязательно в нем должно проявиться 4 сифата. Дөньяның бөтә ялтыравык алдатҡыс байлығына алыштырғыһыҙ хазина бит ул. Ғилем алыуҙың өҫтөнлөгөн һөйләгән хәдистәр ҙә шул тиклем күп. Уларҙы өйрәнеү өсөн дә апаруҡ ваҡыт һәм тырышлыҡ кәрәк. Шуныһы һөйөнөслө. Аллаһтың оло бүләгенә лайыҡ булыусыларҙың һаны Рәсәйҙә һәм Башҡорт ерендә йылдан-йылы артҡандан арта. Әкренләп, кемдеңдер йәшен тиҙлегендәй күңелдәребеҙ асыла. Ихласлыҡҡа сорналған йөрәктәребеҙ мөхитебеҙгә тәьҫир итмәй ҡалмай, ныҡ тәьҫир итә, нурлана, матурая. Мин по образованию математик, программист булып та эшләнем. Әле укытыусы булып эшләйем. Намаҙҙы мин 10 йылдан ашу уҡыйым. 9 йыл элек ауылға күскәйнем, Зенчура районында. Ауылда мәсеттә дәресләр үткәрелмәй. Шуға миңә бәй мәдрәсәгә инергә тура килде инде, сөнки ғилем алыу барыбер бик татлы, и ул һағындыра. Шуға Айбук мәдрәсәһенә барып заочно уҡыным инде. Заочно 4 йыл уҡыным. Шунан бөткәс Өфөгә бардым һәм мында ла заочно уҡып бөтөп барам. Иҙәш ауылында йәшәйем, и шул күрше ауылларға барып дәресләр үткәрәм инде. Хыялым бар, тағы ла мөғәйен күберәк уҡытырға ла. Һәм иң важный, мин уйлайым, барыбер үҙебеҙҙең туғандарыбыҙға, яҡындарыбыҙға шуны өйрәтергә инде. Кеше һиңә ҡарап, ҡыҙыҡһына башлай инде. Һәм именно шул ваҡытта кешегә матур итеп аңлатырға белергә кәрәк. Кешенең күңеленә ауыр һут һалмай. Миңә бик алдан оҡшаны әхлаҡ. История пророков. Мин инде шунан бик итеп киттем дә, нәтиҗәдә инде
Мәтәтем дәрттәнеп киттем дә, үзем практика үткән сакта, үземнең авылымда сабактыла, хатыннарда шул история пророковка, ниттем инде дәрестәре барды, шуннан ахлак, менә инде алиф бә, шулай дип, бөтен галимнәр ниндән без укып барабыз хәзер, бөтәһеләр кызыкты. История ислама в России, ул да бик кызыкты менә хәзер. Укый баштаһаң инде не оторваться түтеген. Үзегезнең укучыларыгыз бар инде хәзер, үзегезнең авылыгызда. Үзебезнең авылда минең 6 гына апалар нидән, ну, нема дийтем инде хәзерге бит вакытта век технология без әле рекламалаш темәгә сөйтегем инде. Менә шул дип акырындап кына сакырып торабыз. Аларның ихласлары көчле, шуңа алар менән эшләү бик рәхәт. Алар монда төрле yerden, төрле яклардан килделәр, Башкортстанда төрле районнардан киләләр, һәм дә Татарстаннан киләләр, Челябинский областьтан киләләр, Петербургтан да бар, һәм дә Казахстандан, Үзбекстандан, Дагестандан, һәм дә Чечнядан да бар, Чечнядан только алар төрле безнең зур городлардан киләләр, һәм дә даже турклар бар бездә. Шуның өчен монда төрле халыклар шул берләшеп, бергә укып, бергә дус булып, алхамдулилlah, нигә үзләренең ничек әйтәйек инде, үзләренең ниләрен күрһәтәләр, әдәп һәм дә белемнәрен, һәм дә тагыла белем алып, кешеләргә өләшеп, менә безнең күп монда укып беткән ниләр, безнең шәкертләребез адактан яй генә конкурс булганда конкурска үзләренең укыткан балаларын алып киләләр. Шул балаларын алып килеп, монда һәрберсе үзенең күпме укытканын, ниткәнен күпме битәһендә күрһәтәләр инде безгә шулай. Актовый зал, шуан һәм безнең дәрес әзерләргә, хатыннарга үзләренә бер класс, шуан егетләргә монда 2 класс, нигә алар комнаталарында дәресләрдә әзерләмәйләр, күбрәк классларда әзерләп, төнге сагат 2-гә хәтле 3-гә хәтле утыралар. Нигә шуның өчен бик ихласлы, бик тырышып укыйлар, алхамдулилlah. Ие, сиге кырые күренмәгән илебезнең төрле тарафынан йыелып белем истәйләр Өфлә. Каланың иң ямьле Ләлә мәсҗидендә урнашкан белем усагында укыган һәркемдең яхшылыкка, изге гамәлләргә идәүсе дуслары күбәя. Йөрәге лә Аллаһты яратучы һабакташтары янында бер туктаусыз зикрдә, гыйбадәттә. Пәйгамбәрбез аманатын, Аллаһ кушканын тормышка ашырган шәкерттең, ягъни мутагалимдең йөрәге менән фигыле лә тик матур якка үзгәрә. Ул Аллаһ Тәгаләнең бу дөньяны камил сурәттә яралткан икәнен аңлай. Раббыга якыная. Галимна Абдул Карим хәзрәт безгә дәрес үткәрде. Ул шул белән безгә ислам динен апарып yetkерә инде. Шуннан Ратмир хәзрәт безгә тарих дәресләрен апара. Шул белән yetkерә инде. Салим хәзрәт безнең директор, ул безгә иң беренче башлана инде. Имам булып Саняп авылында шуарында үземнең белгән гыйлемнәремдә апарып yetkәргә тырышам инде. Авыл халкына Алла Тааланың теләстәсләре барайым инде, һәрберенә апарып yetkәргә ислам динен Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм ничек ул yetkәргән, ул әйткән, өйрәткән, аны танымагандар берәһелә. Алмагандар бик кирәк кенәләрен, иң беренче туганнарыннан башлаган. Шуңа мен дә бит инде шул иң беренче үлемдән гаиләннән башлаганым. Ну, алхамдулилlah. Менә дифетем намаз укыйдырга 40 эшен калдырып, өлкән яшенә һылтанып ултырмай, юлында мең михнәт кисереп, бик ерактан яки якындан Өфөгә адакы сессияна йыелган кардәшләребез хоклануга лайык. Ягән улар диплом якларга йыена. Тырыш һәм ныкыш имандаштарыбызга Аллаһтың олы рәхмәте яуһын. Һөекле кылдарынан булһын. Иншаллах.